Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен Николаевка районы Татар Сайман авылында якты дөньяга аваз салган хөрмәтле милләттәшебез Думбалова Рания Тукфат кызына багышланган котлау сәламе дәвам итәр. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны яраткан тормыш иптәше Усман, улы Руслан, килене Мәрьям, кызы Юлия, кияве Рагил, оныклары Динар, Аделина, София, Камил котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген безнең өчен иң кадерле һәм сөекле булган кешебез, яраткан тормыш иптәшем, газиз әниебез матур юбилеен каршылый. Җир шарында иң җылы сүзләрне генә сиңа сөеклебез җиткерер идек. Кадерлебез бала чактан ук укытучы булырга хыяллана. Шуңа да мәктәпне тәмамлап Сызрань шәһәренең педагогия училищесында һөнәри белем ала. Кулына дипломын алган яшь белгеч хезмәт юлын үзенең туган авылы мәктәбендә немец теле укытучысы буларак башлап җибәрә. Параллель рәвештә Пенза шәһәренең педагогия университетында читтән торып белем ала. 1978 елны әткәй белән әнкәй матур гаиләләрен корып җибәрәләр. Алар икесе дә бер һөнәр ияләре булу сәбәпле гомере буе уртак эштә, гаилә мәшәкатьләре белән дә бәйләнгән иделәр. Аларны икесен дә хезмәттәшләре, әти-әниләр, укучылар да нык хөрмәт иттеләр. Безнең тату гаиләбезгә сокланмаган кешеләр аз булгандыр. Үрнәк өлгеләре булып, алар безне мәхәббәт һәм хөрмәт нәрсә икәнен ачыктан-ачык аңлатып үстерделәр. Без олыгаеп читкә таралыштык. Шуңа карамастан, бик еш туган авылыбызга, туган өебезгә ашкынып кайтабыз. Әнкәй безнең оптимистик карашлы, нечкә юморлы кеше. Олыгаиләбезнең күп санлы туган томачалар еш кына бездә кунакка җыелышалар. Шәһәрләрдән җыелган туганнарны әнкәй алтын куллы хуҗабикә буларак тәмле ризыклары, җылы карашы, олы күңеле белән каршылый. Шөкер Аллага, бер авылда 4 апа-сиңел бергә яшәп, тату аралашып, бүген дә гомер кичерәләр. Аларның бүгенге көннәренә без бары шөкер генә кылып, Худайга мең рәхмәт укыр идек. Яраткан хатыным, бүген күркәм юбилееңдә, әгәр рәнҗеткән мизгелләрем булса, гафу үтенеп, барысы өчен рәхмәт укыйсым килә. Синнән дә кадерлерәк, ышанычлырак кеше минем өчен юк. Теләгем бер сиңа, саулык, сәламәтлек, минем яратуымны сизеп, бала гыныкларыбызга куанып, бергәләп алдада яшигәле. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа сөеклем. Туган көндә синең күзләреңә карап рәхмәт килә әйтәсе. Насыйп итсен бергә газизкаем 100 яшьләргә барып җитәсе. Булгандыр ул рәнҗетелгән көннәр, килсә хәлләреңнән гафу ит. Матур гомер көзләреңә кадәр минем белән бергә кереп кит. Әниебезнең куллары алтын, бик уңган, бик тырышу. Аның сыман сабыр, мәрхәмәтле кешеләргә бик сирәктер. Без үз газиз кешебез белән нык горурланып яшибез һәм аңа алтын киңәшләре, аналарча кайгыртып яшәгән җылы йөрәге өчен рәхмәт укып алдында баш иябез. Бер кайчан бер авыр сүз әйтеп күңел рәнҗетмәенкәй, киресенчә, гел ярдәм итеп, барында аңлатып, өйрәтеп яши. Әни дигән сүз кыска да, тик кадере күп аның. Ике дөнья җәннәтендә урыны булыр аның. Әнием безнең өчен генә һаман да яшәп килә. Безгә бар сөю назын да, мәхәббәтен дә бирә. Бүген җитте туган көнең, ял ит әйдә утырып. Сиңа теләкләр телибез, хушуш итеп тутырып. Әниебез, картаямын диеп, карама уфтанып көзгегә. Син һаман да матур, гүзәл булып күренәсең безгә бүгенгә. Гомерләрең тигез үтмәсә дә, шатлыклары аның күп булды. Менә күрәм, хәзер күзләреңдә сөенештән яшьләр тулынды. Бәхетле бул, бер дә кайгы күрми, яшә безнең белән янәшә. Сиңа карап, ышан, бик күпләре газизкаем шөкер көнләшә. Хөрмәтле Рания Тукфатовна, матур юбилеегыз котлы булсын. Әлеге җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Sab birgəm şeylərdə dəmələr
yılmaya, син моңайган